Тотрыксыз һава торышы куйган сынаулар аша булса да, Урак компаниясе дәвам итә. Бүгенге көндә район буенча 41 меңнән артык гектар бөртеклеләр тезмәләргә салынып, 90 мең тоннага якын ашлык җыйнап алынган. Уртача гектар куәте 24,8 центнер тәшкил итә. Узган 5 көнлектә ирешелгән күрсәткечләр буенча уракта катнашучы механизаторлар һәм водительләр арасында янә иң алдынгылар барланып бүләкләнде. Урожай токымчылык заводы җәмгыятендә бер юлы 3 җиңүче күчмә вымпелга һәм премияга ия булды. Һәм рәттән 3нче тапкыр үз ирешле чапкыч операторлары арасыннан иң өлгере һәм яхшысы дип Фәнис Гыйлметдинов билгеләнде. Biz киләбез әйтәбез, обратно үтте. Котлайбыз. Үзенең Макдон чапкычы белән Фәнис беренчелекне кулыннан ычкындырырга уйламый да. Иң яхшы комбайнчылар исеменә шушы ук җәмгыятьтән Дон 1500 комбайнын иярләгән Рушат Сабиров һәм Полесьеда эш итүче Денис Фазлыев лаек булдылар. Шулай ук Гыйлемҗан Гайнетдинов крестьян фермерлык хуҗалыгында хезмәт салучы Тәлгать Баймиев та үз категориясында иң яхшы комбайнчы исемен яулады. Әйткәндәй, узган елда ул республиканың иң яхшы комбайнчылары исемлегенә кереп, Нива Chevrolet машинасы белән бүләкләнгән иде. Тагылма ургыч белән ашлыкны тезмәләргә салучы Фидан Юсуповның да тырышлыгы җиңүчеләр вымпелы белән билгеләнде. Әлеге кыр батыры Альберт Рамазанов крестьян фермерлык хуҗалыгында хезмәтен сала. Моннан тыш Үзәк МТС предприятиесе филиалы уңганнары Фирзар Хабиров чит ил комбайннарын йөртүче механизаторлар арасында, Ноэль Хафизов ашлыкны ташуда катнашкан водительләр арасында беренче урында киләләр. Егетләрнең һәммәсенә дә бүгенге көндә тик уңышлар юлдаш булуын, эшләренең көйле һәм җиңел баруын телибез. Алина Хадимуллина, Илеш телерадиокомпаниясе.